Маняфовлар 4 буын арасында туганлык элемтәләрен саклап гыбер итүчеләрдән. Барлык дини һәм халык йолаларын үтәп яшибез диләр. Кунакчылыкны да югалтмаганнар. Дини мәҗлесләре еш уздырыла. Өлкәннәргә хөрмәт белән карарга өйрәтәләр. Ярдәмчелек кебек сыйфатлар да мөһим. Балалар турында кайгырту үзебезгә дә әйләнеп кайтачак диләр гаиләдә. Бу гаиләдә мәдәнияткә мәхәббәт канда. Кадирия белән Регина Емельяновларның әбисе Мәшәрифә бабалары Ильясны сәхнә кавыштыра. Кайчандыр бөтен Себердә танылган Әнвәр Зинатовның халык моңнары коллективында танышканнар. Мәшәрифә җырчы биюче, ә Ильяс күп жанрлы актер. Йөрдек, күп еллар йөрдек. Земфираны да шунда йөртә идек бергә. Гастрольләргә дә бара идек. Балалар белән бергә. Алар үзләре хәзер шул сабан туйларда участвовать итәләр, җырлыйлар бергә. Без дә булышабыз инде бергә шунда. Кадирия Емельянова күп еллар инде өлкә татар мәдәнияте үзәгендә Кисловка авылының сәнгать мәктәбендә укый. Бу еллар эчендә ул Санкт-Петербург, Казан, Пицунда, Новосибирскида узган зур музыкаль конкурсларда призлы урыннар яулый. Әйтәсең, менә сиңа ошыймы татар җырларын җырлау? Ае, бик ошый. Алар бик матур, бик моңлы. Шуңа күрә яратам. Регина Кадрияның сеңлесе. Кадрия тыныч, тыйнак булса, Регина башкачарак ди туганнары. Ул гимнастика белән мавыга. Текстларда тиз һәм җиңел өйрәнә, җырлый. Изначально такого стремления не было. Сейчас они сами стремятся, хотят ходить в татарский центр, там преподают татарский язык, культуру. Кызларның әнисе Земфира аш, су остасы булып эшли. Әмма мәктәп елларында ул бию йолдызы иде. Они просто в молодости пели татарские песни, поддерживали татарскую культуру. Проводили праздники национальные, сабантуй. Земфираның әбисе Хәдия апа данлыклы абыстай. Да, моя бабушка, ей сегодня исполнилось 93 года. Она абыстай, она читает молитвы. Шуңа күрә оныкларының кечкенәдән татар гореф-гадәтләрен саклауы гаҗәп түгел. Томскидан Елена Сафиуллина, татарлар.